Мөселманның хәле искиткеч. Авырлык кайгы килгәндә ул сабырлык күрсәтә. Бу аның өчен игелек. Шатлыклары булса, ул Аллаһка мактауларын ирештерә. Бу да аңа игелек. Килешерсезме икән? Кеше хәзер космонавт яки укытучы булырга хыялланмый. Аның диңгез ярында татлы ишемлек тотып утырасы яки үзе ясаган чүпрәдән файдалы ипи пешереп яшисе килә. Хәзерге заман адәм баласының яшәү фәлсәфәсе үз-үзенә юнәлгән. Без тынычлык эзлибез. Безгә күңел тынычлыгы кирәк. Бәхетне Аллаһ Субханаһу ва Тааля бирә. Әмма шуны биргәнче үк башта безгә үзе сайларга мөмкинчелек бирә. Аллаһ Тааля әйтә бит: "Фахадайнаху наҗдәйн", без аңа ике юлны бирдек ди. Һәм инде уларны үзе сайлый. Шулай ук үзгәрешләр хакында Аллаһ Субханаһу ва Тааля шулай Коръән-и Кәримдә әйтә бит: "Инналлаһа ла югайру ма биқаумин хатта югайру ма би анфусихим". Аллаһ бер генә кавымның дигән халатын үзгәртми, алар үз-үзләрен үзгәртмичә. Ягъни безнең иң беренче чиратта күңелләребездә үзгәреш булырга тиеш. Шушы үзгәрешкә ким дигәндә омтылышыбыз булырга тиеш. Шушы омтылышың булды икән, Аллаһ Субханаһу ва Тааля сиңа шушы үзгәрешләрне тормышыңда, тирәлегендә булдыра башлый. Дини гыйлем алу мөмкинлекләре гадәттә илдәге дин ирегенә карап чамалана. Бүген Татарстан Республикасында 1531 мәхәллә бар. 8 мәдрәсә, Ислам университеты, Ислам институты һәм Болгар Ислам академиясе эшли. Аларда меңләгән шәкерт укый һәм йөзләгән мугаллим дәрес бирә. Иреге дә, мөмкинлеге дә җитәрлек. Әмма 30 еллык дини яңарыш җәмгыятьнең торышында нигездә чагылмый кебек. Бүгенге көндә исламны кешеләргә җиткерү юк, шулаймы? Мәсәлән, олы яшьтә имам булган кешеләр күпчелек авыл мәчетләрендә, алар инде ул гаепләп түгел, ул безнең гомуми дин проблемасы. Мәсәлән, без монда бүген безнең мәчеттә ниндидә проблеманы сөйләшеп утырсак та, без беләбез, ул бөтен мәчеттә шул проблемалар бар. Без монда бар икән, без инде беләбез башка проблемалар, ул бөтен мәчетнең проблемасы. Шуңа күрә инде күп җыелышларда, имамнар җыелышларында игълан ителә, безнең күпчелек вакытта сөйлиләр, 1200 мәчет анда көн елдан арта безнең районда шуны хәтле мәчет теркәлгән. Һәм моның белән ниндидер даже мактану да бар. Менә бүген динебез ничек көчле. Бу диннең күрсәткече түгел, ничә мәчет эшләгән, 1200 мәчет теркәлгән түгел, күпмесе бүген эшли. Бәлкем 1000нән әз мәчеттә генә бүген имам бар дигән сүз. Димәк, 1200 мәчет булса да 500 эшләми дигән сүз. Шулаймы? Һәм ул 1000 мәчеттә дә инде күбесе шушы авылдан сайланып калган бабайлар, имамнар, алар инде мәдрәсә гыйлеме юк, җитәрлек түгел. Алар кайбер вакытта бәлкем яшьләрне канәгатьләндереп, аларга исламны җиткерә алмый. Диннең авыллардагы торышы турында тапшыруыбызда берничә тапкыр сөйләшкән бар. Әлегә бу проблем айрым шәхесләрнең каһарманлыгы, шәхси ихтыяры белән генә чишелә. Белүебезчә, ватанпәрвәрлек гомум күренеш була алмый. Гамәлләребез нияткә карап бәяләнгән күк, һәр зур үзгәреш адәм баласының үзеннән, алай гына да түгел, аның калыбыннан башланадыр. Менә монысына бернинди мәдрәсә дә, хәзрәт тә өйрәтә алмыйдыр мөгаен. Йөрәгебезне чистартырга вакыт җитте. Ничек чистартырга? Нәрсәгә чистартырга? Шунда сорау туа. Менә нәрсәгә чистартырга тиешбез соң? Менә хәзер бакча эшләре башланды. Бакчадан без эшләп кергәндә, үз башыбыз бөтен килеш тузанда булса, беребез дә чиста уранга ятасыбыз килми. Без кирип, юнабыз, гысылланабыз, тәһарәтләнәбез, чистаргач рәхәт булып китә. Ике киңәш биләсем килә. Беренчедән, Аллаһ Тааладан гафу сорау кирәк. Яки инде тәүбәгә килергә кирәк. Нәрсә дигән сүз? Аның бар дугасы әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ дип. Элек-электән үк безнең әби бабаларыбыздан килгән бер бик матур шушындый бер сөннәт гамәлләре берсе тәсбих тарталабыз. Әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ. Әйдәгез, көн саен төн ятыралыннан 100 мәртәбә шуны башлыйк әле. Әстәгъфируллаһ дип, я Раббым, минем гафу ит. Белеп һәм белмәчә кылган кимчелек, хата гөнаһларымны гафу ит, Раббым дип, әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ дип тәүбә киләбез. Бу беренчесе. Икенчедән, без йөрәгебездә булган бөтен кешеләрне гафу итик. Бөтен кеше. Чөнки беренчесе, без һәм Аллаһ Тәгалә ул гыйбадәт дип атала. Без һәм кешеләр ул атала мөгамәләт. Дин буенча икесе әһәмиятле. Аллаһ Тәгаләдән генә гафу сорап, бер туганыңны, әти-әниңне күршең белән талашып, аны гафу итмәенчә яшәүдән ярак итеп булмый. Әнәсә ди Пәйгамбәрбез галәйһиссәлам 4 бер әйтәсем килә, Пәйгамбәрбездән чыгып галәйһиссәлам киңәш итте: "Ла илаһа иллаллаһ, ла илаһа иллаллаһ", яки инде
иман китерергә. Аллаһ Тәала бар һәм бер, һәм Аллаһ Тәала бар һәм бер дип, күбрәк инде тәсбих беләнме, тәсбихсызмы, йөрәк беләнме, тел беләнме, бөтен тәнебез беләнме, күбрәк инде ла илаһа иллаллаһ, ла илаһа иллаллаһ дип әйтергә. Икенчедән, Пәйгамбәр галәйһиссәлату вассалам ул инде настагфирука. Яки инде я Раббым безне һәм мине гафу ит. Истигъфар, тәүбә. Күбрәк тәүбәгә килергә. Бар шундый кешеләр әйтәләр, минем ди мәчеткә барлык гынахам юк әле ди. Мин гынахасыз дип әйтү бик яхшы, ләкин карый башласак, җинтекләп, утырып сөйләшә башласак, килеп чыга икән безнең кимчекләр. Шуңа да инде тәүбә, истигъфар кылырга кирәк. Белгән һәм белмәгән гынахны я Раббым, миннән гафу ит дип. Һәм икенчесе булды, өченчесе Пәйгамбер әйтә, сез ди җәннәтне сорагыз ди. Дуа кылабыз, сорыйбыз, я Раббым, менә бик матур дуа бит. Раббана атина фид дунья хасанатан, я Раббым, миңа бу дөнья нимәтләр бир, ва фил ахирати хасанатан, ахират нимәтен. Ахират нимәте нәрсә ул? Җәннәт. Шуңа да инде Пәйгамбер әйтә, җәннәтне күбрәк сорагыз. Чөнки Аллаһ Тәала әйтә, Коръәндә бисмиллаһир-рахманир-рахим, удгуни фастаҗиб лакум. Сез миннән нәрсә сорыйсыз, шуны бирәм. Шуңа да җәннәтне сорарга куша. Һәм инде әйтә Пәйгамбер галәйһиссәлам, ул да булса дүртенчесе киңәш, нәрсә сорарга кирәк, нәрсә эшләргә кирәк? Җәһәннәм утыннан саклануны сорарга кирәк. Я Раббым, мине җәһәннәм утыннан сакла дип. Тапшыруыбызның бер чыгарылышында бүтиләр, аларның файдасы һәм зыяны турында сөйләшкән идек. Бүти ул дугалык. Алар хәзер сатуда бениһая. Үзен мөселман санаган татарлар аларны алып, муйнына тага, машинасына элә, ишек кашыгасына урнаштыра. Чөнки замана мөселманының бәхетле булыр өчен җәннәтне көтәсе килми. Аның мөмкин кадәр тизрәк уңышка ирешәсе килә. Һәм кулланма алымнарның ислам белән бәйле булуы аны үсендерә, ышаныч бирә. Кызганыч, әмма ул сизмәстән туры юлдан тайпылырга мөмкин. Кеше бит инде нинди максат белән шушы битне кия. Ул да булса инде максат, ул да булса әлбәттә кеше үзен теге ниндидер zulümлыктан саклар өчен бит инде шулай бит бәла казадан саклар өчен менә шушы битне кигәч мин төрле бәла казадан сакланам дип шушындый максат белән шушындый ният белән йөри бит инде. Чөнки бу бит инде нәрсә? Бу битидә анда я аятул курси сүрәсе язган, я башка Коръән сүрәләре язган, күбесенчә инде ул Фалак, Нас сүрәләре бит инде. Һәм дә инде бу Коръәни Кәрим. Без булай әйткәндә, муйныңа мөмкин тагып йөрергә Коръәни Кәримне дә теләң булса, я Шамаилне дә тагып йөрер. Шулай бит инде, то есть нәрсә телисең, булай әйткәндә. То есть алай да эшләп була. Әмма дә ләкин нәрсә дә аның максаты бит инде. Максаты, әгәр дә кеше моны кабул итә, бу мине саклый дип, шушы әйбер, шушы бите мине саклый дип, менә бу дөрес түгел дин тарафыннан. Чөнки безне саклаучы, безгә гомер бирүче, безнең гомеребезне алучы ул бер Аллаһ субханаһу ва тааля гына. Һәм дә безнең өстебездә нәрсә тора? Безнең өстебездә Аллаһ Тәаләне һәр вакыт истә тоту. Истә тоту, зикр кылу, аңа ялвару, анардан сорау. Менә безне төрле фәхишәтләрдән сакласын өчен. Бер бите тагып кына теге аның кеше өстеннән җаваплылыгы төшми. Нәрсәдән, нинди гамәлләрдән җаваплылык төшми? Иң беренче менә шушы динебезнең асыл гамәлләреннән. Асыл гамәлләрне, фарыз гамәлләреннән. Менә шушы фарыз гамәлләре өчен бит инде без Аллаһ Тәалә каршына җаваплылык бирәчәкбез. Җаваплылык куркыта. Ул гомумән авыр нәрсә һәм теләсә кемнең көченнән килми. Шуңа күрә без бүтиләрдән битәр хәзер социаль челтәрләргә мөрәҗәгать итәбез. Анда белгечләр гаять күп, дин өлкәсендә дә. Гәрчә күпчелегенең йөзе яшерелгән, кем икәнлеге билгесез. Әлбәттә, гыйлем ияләренең дә сәхифәләре бар анда. Тик алар бик үк популяр түгел. Чөнки әзер җаваплар бирмиләр. Чөнки әзер җаваплар юк. Хәтта охшаш сорау булганда да ике кешегә ике төрле аңлату булырга мөмкин. Әгәр дә без мәсәлән карасак, ислам динен төрле милләтләргә, төрле халыкларга керде, шулай бит. Ләкин без карасак, аларның мәсәлән кием мәсьәләсенә килсәк, бар таләпләр, гаурат капланырга тиеш. Әмма ләкин аның төсе, аның кыяфәте, мисал өчен, баш киеме, төрле кыяфәтләрдә, төрле халык усуллары, бәйләне усуллары, ул төрлечә. Шуңа күрә мәсәлән хәзерге вакытта теге яулык мәсьәләсе мисал өчен. Кайберләре күрсәтәселәр килә, яулык ул
халыклардан кергән яки элекке вакыттан калган гадәт кенә, ә Коръәндә аның турында аңлатып күрсәтмәгән шикелле. Юк, бу ялгыш ул. Бу хата. Чөнки Коръәндә Аллаһ субханаһу ва тааля гомуми кагыйдәләр бирде. Кагыйдәләр бирде. Һәм аны Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям аңлатып күрсәтте. Аңлатып күрсәтте. Bir zaman шундый сүздә чыккан, Коръәндә мәсәлән 3 көнә намаз вакыты күрсәтелгән, 5 вакыт намаз күрсәтелмәгән дип. Бу дагын ялгышу. Коръәндә ул гомуми рәвештә бирелгән, ләкин Пәйгамбәребез гамәлдә 5 вакыт намаз укыды. Сахабалар бөтенесе 5 вакыт намаз укыдылар һәм ислам дөньясында 5 вакыт намазның фаразлыгын бөтен сабый бала дагын белә дигәнен белә. Сабый кеше дагын белә. 5 вакыт намаз укырга кирәк икән. Ягъни шуны аңларга кирәк. Исламдагы булган менә дәлил буларак килгән кагыйдәләр ул иҗмах дигән әйбер бар. Ягъни бөтен галимнәрнең килешүе, шушы Коръән аятына таянып, Пәйгамбәребезнең хадисләренә таянып, бөтенесе килешеп бердән бер фикер әйтәләр икән, моннан да көчлерәк катгый дәлил юк. Ягъни бу санала, хәтта Коръән аятыннан да көчлерәк санала ул. Ни өчен дигәндә Коръән аятын төрлечә аңлап була. Ә монда инде төрлечә аңларга урын юк. Үзара сөйләшүләребезгә игътибар итегез әле. Алар гел зордан гына тора кебек тоелмыймы сезгә? Такси йөртүче дә, хезмәттәш тә, авыл әбие дә, беребез дә канәгать түгел. Тормыштан мәгънә яки бәхет эзләү кешене ислам юлына да китереп чыгара. Әмма бер никадәр вакыттан соң дин тотуыбыз гадәткә үрелеп китә. Һәм теге зарлар, гаепләүләр кабат кайта. Әйе, тормышны ничек үзгәртергә икәнлеген яхшы беләбез. Тик еш кына моны мин түгел, ә башкалар эшләргә тиеш дип уйлыйбыз. Югыйсә юлы билгеле, ислам кануннарын яшәү кагыйдәсенә әверелдерергә генә кирәк. Һәрберебезгә кирәк. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Endi elhamdülillah Allah'a şükür Müslümanların sаны artkandan arta. Bizning halkımız da Tatarlar dinge kileler akırın gine. Elbette biz tilegençe tirkim bulup endi Tatarның 100% da namazga bastı dep ayta almayбыз. Şulay da halkımız arasına akırın gine din kire. Yıldan yıl qurbanны көбрәк çalalar. Namaz okuşular sаны arta, Allah'a şükür. Hem elbette din ülkesinde bilimimiz de arta. Mana elek bir türlü sorular bergen bulsalar, hazır indi sıfatlı dinni anlap, bilip sorular bereler. Şolay itip dinimiz artık üsken sayın, Müslümanlardan sаны artkan sayın, dinimiz turunda мәгълүмат, bilim de arta. Lakin şularga karamastan dinning sıfatı tişken kebek. Yani bunda iş bilim turunda tugul. Müslümanlarның dini sıfatı. Kay vakitte zarlanalar. Müslümanlar mesela edepsiz, yaki nindidir dırfa, yaki üzlerini dürüst tutmaylar, dürüst giyinmeyler, tışkıyaktan dürüst tugul dip. Mene şunday sözler bilen Müslümanlarını gayiplep jibereler. Ol gana tugul, elekege bizning babaylar mınday tugul idi. Әбиләр мындай түгел дип тә әйтәләр. Һәм хәтта диндә булган мөселман кешесе дә кай вакытта уйлап утыра. Мәсәлән, берәр авылга барса, яки берәр яраграк җиргә барса, кара әле ди. Бу кеше бит дин турында бик әз белә. Ләкин динне тотып яши ди. Ягъни аның дин белән яшәүе Миникine karaganda sıfatlırak, yaxşırak, gerçi benim bilimim din turunda anıkına karaganda kübrek bulsa da. Mene şunday sıravlar tuva. Yani din turunda bulgan bilimimiz bilen tırmışta yaşagan hakikat kay vakitte ayrılıp tura. Bitçinden da Tatarlarga müracaat etsen, Tatarlardan kübüsü din turunda hayrangına bilim bilen bizge cevap vereler. İşirge yarayma desen, xamir turunda söz barayında yok diler. Domuz eti yarayma desen, yok diler. Yani namaz oku turunda, uraza turunda, Fatiha suresi elham, kılhuvallah, andi sözlerini, eybirlerini bilerler. Mene muhtaram kardeşler şulay itip, dilema kelip çığa. Din turunda bilimimiz var. Kay vakitte hatta bir küp emine nişleptir tırmışta yaşaganda bu görünmüyor. Niçin alay iken o? Bunun muhterem kardeşler cevabı pek gadi. Bizge Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilim alırga gına tugul, bilim bilen gamel kılırga koşa. Mene Ömer radıyallahu anhu ayeti, biz de Kur'an yatlaganda da bilgili bir ayetlerini yatlagandan soň tarmışta anı kullanmayça başka ayetlerge köçmeydik di. Ya bulmasa nindidir bir sureni de biz 10 yıl yatlıydık di. Niçiginde 10 yıl boyu bir sureni yatlarga bola. Yani tırmışta mene şulay kullana olarның ул башларына гына түгел, телләренә, әгъзаларына, тормышларына сеңгә торган булган алган гыйлемнәре. Менә шулай итеп, әгәр дә хәзер инде сорау бирсәләр, элекеге бабай, совет чорындагы түбәтәен кигән, чалбар балагын аяк башына кыстырган, аягына галошын кигән дә әкрен генә мәчеткә бара. Аның сөйләшүендә, үзен тотуында, azan aytуында, namaz okuğunda, kişiге киңәш бирүендә İslamның 100% чагылышы бар. Ләкин мәдрәсә бетергән, бәлки әле академиялар бетергән бер мөселман кешесе бүген мәчеткә барганда урамда аның чагылышында син мөселман кешесен күрмәскә мөмкин. Җавап менә шушында. Булган гыйлемне кулланмау. Булган гыйлемне син әзеңгә
куллансаң да, яки әз гыйлемеңне күп итеп куллансаң, ул күп белемгә караганда әйбәтрәк. Белем дигән нәрсә бигрәк тә ислам динендә. Ул аны китапка җыя торган, куен кесәсенә сала торган, яки каядыр сандыкка сала торган әйбер түгел. Хәтта башыңда җыеп йөри торган әйбер дә түгел. Белем ул гамәлләребездә булырга тиеш әйбер. Менә син бүген кичкенә генә бер әйберне белеп алдың. Мәсәлән, уң кул белән ашарга кирәк. Син инде аны бүген үк тормышыңда кулланырга тиеш. Бүген син мәсәлән белеп алдың. Иртә белән 7 хөрмә ашау сихердән саклый икән. Кулдан син аны тормышыңда. Әгәр дә син шушы белгән белемеңне тормышта куллана башласаң, һәрберсен вагын синең тормышың дини тормыш булачак. Ләкин син аны белеп, башыңга туплап, кешеләргә сөйләп кенә йөрсәң, бу очракта әлбәттә синең инде тормышыңда дин булмый. Сүзеңдә генә була. Син бер йөри торган бер китап кына. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям андыйлар турында әйтә. Элек тә булган шундый кешеләр ди. Алар ди күп гыйлемле булганнар, ләкин үтәмәгәннәр. Булар китап күтәреп иргән ишәк кебек ди. Коръән Кәримдә шулай дип әйтелә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям да әйтә, әгәр дә кеше гыйлем ала икән, башкаларны өйрәтер өчен, шуның белән дан шөһрәт казаныр өчен, ләкин бу гыйлемен тормышта кулланмаса да, ул галим тәмухта ди. Ягъни бу белемле кеше тәмухта. Я булмаса, әгәр дә шушы белеме белән тәкәббүрлеге генә артса, я булмаса, кешенең гаибен эзләргә бу бер сәбәп булса, әлбәттә бу белем файда китермәячәк. Моңа безгә бер якты мисал булып тора шайтан. Шайтан ул һәр галимнән дә галимнәрәк. Әгәр дә шайтанны куйсалар, һәм куйсалар берәр галимне, мөселман галимен, шайтанның гыйлеме күбрәк дин буенча, тарих буенча да. Ул Адам алейһиссаламны да күргән, ул җәннәтне дә күргән, җәһәннәмне дә белә, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылган меңнәр еллар буе. Аның гыйлеме бик зур. Ләкин аның гыйлеме аңа файда бирми. Чөнки ул аның белән гамәл кылмый, шушы гыйлем белән. Мөхтәрәм кардәшләр, монда тагын шундый әйбер дә бар. Кай вакытта алган гыйлем күңелгә рәхәт бирми. Ягъни син аны теләсәң дә тормышта куллана алмыйсың. Монда безгә җитми тәүфиq, хидаят, Аллаһның нуры җитми. Ягъни алган гыйлемне куллану гына түгел, кулланган вакытта ләззәт алу да кирәк. Мәсәлән, Адам алейһиссаламның гыйлеме бар иде. Җәннәттә бар иде агач, аннан ашарга ярамый. Гыйлеме бар. Ләкин ниндидер мизгелдә ул аны онытты. Ниндидер нур китте. Һәм ахыр чиктә шушы гыйлеме булса да, хаталанып, ул гынах кылды. Менә шуның өчен бу дөньяда да шулай булырга мөмкин. Белемле кеше хаталар кылырга мөмкин. Ләкин шайтан хатасыннан соң, ул хатасын танып, кире туры юлга басмады. Әмма кеше, адәм баласы, хатасын танып, кире туры юлга басырга тиеш. Шулай иткәндә ул алган гыйлемен элекеге дәрәҗәсен кире кайтара ала. Хаталану ул була торган хәл. Кешедә була ул. Әмма аны яңадан сәтергә мөмкин. Инде мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук гыйлем белән файда китерәм дисәң, бик мөһим әйбер бар. Гыйлемне аларга кирәк, шушы гыйлемне үтәгән кешедән. Ягъни элек-электән әйткәннәр. Гыйлем аласың килсә, кара, әйткән сүзе белән яшиме бу кеше? Әгәр дә әйткән сүзе белән яшәсә, шуннан гыйлем алыгыз дигәннәр галимнәр. Ләкин әйткән сүзе белән яшәмәсә, аннан ерак торыгыз, бу галим түгел дигәннәр. Менә шулай итеп бар гыйлем, аны тормышка ашыру, Аллаһы Тәгаләдән тәүфиq, хидаят сорау, һәм шушы алган гыйлемең белән ләззәтләнеп яшәү. Менә булар бөтенесе бергә булганда гына камил мөселман барлыкка килә. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.